Саулармыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, кеше үз гомеренең күпчелеге өчен юлда уздыра. Кемдер җәяү йөрергә ярата, кемдер тәгәрмәчләр өстендә йөрүне кулай күрә. Юллар күп төрле сикәлтәле, чокырлы юллар, урау юллар, шома автомобиль юллары, тимер юлларда безнең өчен җайланган. Юллар ерак араларын якынайта, авыл шәһәрләрне берләштерә, төрле илләрне тоташтыра. Юлларны икенче төрле тереклекнең артериясе дип тә йөртәләр. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, чыннан да тасмадай сузылып зәңгәр офыкларга килеп тоташучы юллар буйлап, кемнәр генә утламаган да, кемнәр генә очрашмаган. Урау юлларны турайтып, сикәлтәле юлларны тигезләп, алга атлыйк. Без Илдар Кыямов һәм Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез белән манзара тапшыруын башлыйбыз. Җырда моң, биюдә күңел булырга тиеш ди ул. Татарстанның ат казанган артисты, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле биючесе Айгөл Кыямова белән әңгәмә корырбыз. Казан урамнары тарихы белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиратта татар язучысы, Бөек Ватан сугышында катнашкан, Кызыл Йолдыз һәм Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнгән Фатих Кәрим исемен йөрткән урам. Сәхнә бер үк вакытта фатирда, поездда, бер туктаусыз әйләнеп торган вакыйгалар күчәрүдә. Кәрим Тинчурин театрында Җилкәнсезләр әсәре сәхнәгә куелды. Бай булмасаң бай булма, тик белемгә сай булма ди безнең халык. Кем күп белергә тели, ТНВ-дан манзараны карый. Бүген тапшыруыбызны кызык дөнья дәрья сәхифәләре ямьләндерер, кунакханәдә Татар китабы йорты җитәкчесе Айдар Шайхин, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов, Балачак җыры бәйгесе җиңүчесе Әлфия Һадиева, шәһәрне авыл яшәтә, авылны җырлы гармунлы урамнар яшәтә. Гармунда уйнап җырлап бер урам әйләнү ел буе хатирәләрне яңартып торырга җитә. Югарыслан районының гербында төптес кызыл. Ул батырлык, көч, хезмәт һәм матурлыкны гәүдәләндерә. Төп урынны текә яр биләп тора, аның өстендә лашын утыра. Чөнки борынгы заманнарда территориядә лашынлы ау киң таралган була. Район шикләренең күп өлеше Идел һәм Зөя елгасы буенча урнашканлыктан гербның аскы өлешендә җирлекнең географик үзенчәлекләрен чагылдыручы зәңгәр дулкынлар сурәтләнгән. Инде районның тарихына да күз салыйк. Югарыслан авылына 1594 елда нигез салына. Әлбәттә, бу урында кешеләр борынгы чорларда да яшәгән. Мәсәлән, Олы Мәмәдәге борынгы зиратта табылган бизәнү әйберләре дә шул хакта сөйли. Алдан Югарыслан Зөя өязенә кергән. У нас располагалось очень много имений усадеб, да, это у нас такие, да, Нарышкины, Исиповы, Гагарины. Казан университеты профессоры. Аннан соң Петербург университетында көнчыгышны өйрәнү факультеты деканы, академик Васильевның утары да шунда Каинки авылында урнашкан була. Аның оныгы Ольга Барановская белән Александр Керенский бер-берсенә мәңгелеккә вәгъдә биришкән чиркәү әле дә тора. Югарыслан юл читендә урнашканга, аны берәү дә читләтеп үтә алмаган. Одна из них, это такая фигура, да, это вторая фигура в России, так скажем, да, после Петра Первого, это Меньшиков. Меньшиковны сөргенгә заткан вакытта, Югарысланга килеп җиткәндә, хатыны Дарья Михайловнаның хәле начарлана һәм Югарысланда дөнья куя. Конвой яңа хатыны кабер янында 2 көн булырга рөхсәт бирә. Меньшиковның оныкчыгы еллар үткәч, ул урында часовня салдыра. Павел I, Радищев, Герцен, Шевченко, Максим Горький Югарысланнан кем генә үтмәгән. 1918 ел. Соколки, ягъни Лашын тауы, Югарысланның биек ноктасында ак чехлар урнаша. Ленин телеграмма суга, Ослан биеклеген алырга. Троцкий үзе килеп 2-нче фронт төзелә. 7 сентябрьдә Ослан кызыллар кулына күчә. 20 елларда колхозлар совхоз уйыша. Ворошилов колхозы миллионер колхоз була. Искиткеч алма бакчалары үстергәннәр монда. Бөек Ватан сугышына 11400 кеше китә Югарысланнан. 6-сы Советлар Союзы герое. Алексей Исаев Матросов батырлыгын кабатлаган. Паром «Волгар» – легендарный паром, который проплавал всю войну. И вот старожилы до сих пор вспоминают, да, как с таким ревом подходил «Волгарь» к берегу. Все сбегались к этому берегу, то есть все хотели получить известие с войны, и с таким же ревом уходил. И вот до 50-х годов этот «Волгарь» у нас бороздил, в общем-то, всю Волгу. Югарысланның тарихын күз аллар өчен андагы музей, аннан соң һәр авылга кирип чыгарга кирәк.
Чөнки монда ишетеп кенә түгел, үзең күреп тә тоярга мөмкин булган тарих бар. 31 июль бөтен Гарри Поттерчыларның бәйрәм көне. Гарри Поттерның шын җанатары булган татар китабы йорты җитәкчесе Айдар Шәйхин бездә кунакта. Хәерле көн исәмсез. Саламсыз. Татарча Гарри Поттер, Харри Поттер буламы? Әйе, белән Харри Поттер була. Менә нинди җайлы икән. Әле инглиз теле авыр диләр, менә аңлашылып тора. Шуннан да Айдар, менә бу китап күп яшьләрнең, бүгенге көн яшьләренең шундый тылсым дөньясына алып кергән әсәре буларак, сезне ничектер үзгәрттеме? Дөньягызга тәэсир иттеме? Рухи дөньягызга. Заманда шуннан да шактый тәэсир итте. Китаплары да, фильмнары да гомумән Харри Поттер дөньясының шундый фанатлар дөньясы булуы, ул бит шунда бу китапка мәхәббәт бик күп кешене берләштерде. Шунысы кызык булды. Һәм миңа әлбәттә Харри Поттерда булган кайбер идеялар тормышта ярдәм итә. Менә дуслык турында, мәхәббәт турында, тырышлык турында, чөнки барбер теге тылсым турында булса да, анда гомум кешелек идеялары салынган әсәргә. Шул әлбәттә бөтен кеше өчен дә кадерле булган фикерләр бар анда. Менә без заманында Таң батыр әкиятен укып үскән идек. Тагын ниндидер дию пәриләре турында. Менә алар хәзерге яшьләргә Гарри Поттерга альтернатива булмаса да, ниндидер аның җирлеге, файдасы безнең милләт өчен бардыр бит, калдымы икән? Аларны идеал итеп алып буламы? Безнең әкиятләрне әлбәттә һичшиксез өстәвенә безнең әкиятләрдә бит шулай ук менә Харри Поттерда кешене җәлеп иткән нәрсә ул фэнтези өлеше, тылсымның булуы. Безнең әкиятләрдә шулай ук теге батырлык тарихлары, таң батырларына түгел, ул бит инде анда шул тылсым бар. Шактый күп бит. Әйе, әлбәттә, һәм безнең әле әдипләребез тарафыннан нәфис әсәрләр рәвешендә эшкәртелгән әкиятләр дә бар, әдәби әкиятләр. Шуңа Гадел Кутуйның Рөстәм маҗаралары. Рөстәм маҗаралары, әйе, ул инде шундый магиялизмга да якын, хәтта Рабит Айбатулланың менә бу батыр маҗаралары миңа калса безнең Гарри Поттерга альтернатива рәвешендә. Ләкин беренче альтернатива әлбәттә ул Әбү Галисина. Кыссасы Насыриның ул миңа шулай бик зур тәэсир иткән иде заманында. Мин хәтта балачакта Әбү Галисинаның кайсыдыр бер тәҗрибәсен иде эшләп карап, шүткән генә яндырып җибәрмәдем диде. Ләкин безнең әкиятләрне тәкъдим итәргә кирәк һәм күрсәтергә кирәк. Менә хәзер бит төрле проектлар барга килә. Безнең әкиятләр нигезендә ясалган яңа иҗади проектлар, китаплар, туган батырлар һәм башкалар миңа калса. Өстәвенә әле ул китапларда ни өчендер белмәм, шундый куркыныч вакыйгалар күп була. Ни өчен шулай икән ул әкияттә, ни өчен балалар өчен шундый куркыныч вакыйгалар язалар икән? Билгесез әйбер җәлеп итә күрәсең. Ансы да бар, аннан соң ул тәрбия өчен дә Харри Поттерда да күп бит инде. Харри Поттерда әйе, ләкин андагы куркыныч вакыйгалар тетрәндергеч куркыныч вакыйгалар бар ая. Ләкин Харри Поттер бит ул Гарри Поттер ул балалар өчен дә, зурлар өчен дә булган романнар сериясы. Һәм менә теге беренче китабында ул шанда 11 яшьлек бала турында һәм ул күбрәк кечерәк яшьтә балалар өчен язылган китап булса, әкренләп китаплар калыная бара һәм аның лексикасы да үзгәрә һәм өлкәнәя бара. Һәм инде сюжетында шуны катлаурак темалар күтәрелә башлый. Ул теге баланы 11 яшенә алып 17 яшенә кадәр үстерә торган. Димәк, ул балаларның психологиясына ничек тәэсир итә икән менә шундый тылсым дөньясы? Тылсым дөньясы, бу очракта тылсым бит инде, ничек әйтим, әгәр дә ул тылсым дөньясында Гарри Поттерда тылсымның кагыйдәләре булмаса, ул бәлки тискәре йогынты ясый. Ләкин Гарри Поттер дөньясында тылсымның шикләре бар, үзенең кагыйдәләре бар, үзенә күрә бер шундый рациональ өлеше бар дип әйтәм инде. Шуңа күрә миңа калса ул тискәре йогынты ясый алмый, ләкин кыюлыкка өйрәтә, чөнки анда иң мөһиме кыю булырга һәм дусларының кадерен белергә дигән идея. Айдар, сез нинди тылсым белән идарә итәр идегез? Бик аваклы сорау. Миңа калса үтә күренмәслек мантиясы белән шуңа хуҗа булсам бик шат булар идем. Ни өчен? Күренмәскә. Хәтерләсәгез, беренче китапта Харри Поттер шул мантияны кигәннән соң китапханәгә керә, яшен бүлекләренә керә. Минем дә кайбер китапханаларның яшен бүлекләренә керәсе килә. Бик гади генә икән җавабы. Айдар, менә сез Харри Поттерны татарчага тәрҗемә иттегез. Менә Батуллаларны, Таң батырларны инглизчәгә тәрҗемә итеп карарга ниятегез юкмы? Әгәр дә күнекмәләр миштәлек булса, бик теләр идем. Чөнки менә без музей эшчәнлегендә кунакларга сөйлибез татар әдәбияты турында, аларны кызыксындыра теге яки бу әсәрнең тәрҗемәсе булуы. Һәм шуннан да без үзебез аңлыйбыз татар әдәбиятының һәм әдәбиятка кадәр булган әнә бу фольклор өлешенең әкиятләре безнең чынлыкта бик кызыклы булуын һәм аларның зарурлык бар. Рус телендә дә, инглиз телендә дә танышырга теләгән кешеләр шактый. Менә ничек үзе
әйтәбез икән, аннан соң сорый башлар, моны кайда укырга була, ничә укырга була. Тәрҗемә итү эшен җанландырып булса, бик шәп булыр иде чынлыкта. Айдар, бүген әле яраткан китап көне булып та санала. Яраткан китабың дип сорау дөрес булыр микән инде? Ул билгеле Харри Поттер икән. Без аны аңладык шулай да. Ләкин ул гына түгел. Әйе, нинди китаплар укырга яратасыз? Әлбәттә, шундый әдәбияттан Харри Поттердан соң миңа Толкин да бик Толкинның Балдаклар хөкемдары, Сильмариллион, Хоббит әсәрләре дә. Ләкин мәсәлән, татар әдәбиятына килсәк, татарлар шундый жанрга килсәк, әлбәттә, Алып Батыр маҗаралары Батулланың, чөнки ул китапны миңа калса шулай ук ömür буе укырга була. Ömür буе укый торган шундый әкиятләр, басмаларның берсе. Ләкин шагыйрьләрдә мин һәр вакыт сөйлим дәрдмән турында, дәрдмәнне шулай ук ömür буе укырга кирәк дип саныйм. Мирасы күп булмаса да, ömür буе укырлык шигырьләр. Менә бу Харри Поттерчылар көнендә ниндидер чаралар каралганмы, музейда нәрсәдә булачакмы? Безнең инде чаралар 29 июльдә булды. Ләкин чөнки дүшәмбе көн 31 июль быел дүшәмбегә туры килә. Ләкин без ел саен менә шушы 31 июльдә татар Харри Поттерчылары җыелып уеннар уйныйбыз, кызлар үтәбез, Харри Поттерны укыйбыз. Гомумән җәй дәвамында Тар китабы йортында һәр шимбә көнне Харри Поттерның тәрҗемәсен бергәләп укучырас үтә. Без анда утырабыз да бергәләп шул беренче китапның бүлекләрен укыйбыз, тәрҗемәне камилләштерәбез. Фикер алышабыз, менә бу ни өчен шулай тәрҗемә ителгән аңлашабыз һәм менә үзебезнең инглиз телебезне һәм татар телебезне баетабыз. Шундый кызык чаралар үтә. 31 июль битендә Гарри Поттерның туган көне, китаплар, яраткан китаплар көне һәм Гарри Поттерны барка китерә уйлап тапкан Джон Роулингның туган көне. Шуңа күрә ул гомумән бөтен дөньяда шундый Харри Поттерчылар өчен зур чаралар үтә торган икән. Әйе. Ярый, котлыйбыз сезне алайса, ихлас күңелдән. Дәвамлы булсын иҗади эшләрегез. Уңышлар юлдаш булсын сезгә. Бердәмлек, ярдәмчеллек, мәрхәмәтлелек, авырлыклар килгәндә санала. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткән егетләребез өчен туган җирләреннән һәр бер хәбәр дә зур сөенеч, рухландыра, батырлыкка өнди торган көч булып исәпләнә. Меңләгән ватандашларыбыз тыныч тормыш аяз күк йөзе өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшәләр. Батырларның якты исемнәре мәңгелек, кадерлик, онытмыйк, горурланыйк. Иван Алексеевич Дадосов, хәрби дәрәҗәсе майор, вазифасы штаб начальнигы танк батальона командиры. Татарстан Республикасы Казан югары танк команда училищесын тәмамлый. Иван Дадосовның дөрес гамәлләре нәтиҗәсендә Россия армиясе союзниклар белән берлектә дошманның оборонасын үзеп, Попасная шәһәрен азат итүгә ирешә. Бу хәл Лисичанск юнәлешенә чыгарга мөмкинлек бирә. Бетонлы оборона 8 ел буе әзерләнгән, бөтен нәрсә ныгытылган һәм миналанган була. Украина хәрби көчләре 2 тапкыр күбрәк. Турыдан узу мөмкин булмау сәбәпле, безнең танкистларыбыз тактиканы үзгәртә. Дошман оборонасына урман аша килеп чыга һәм уңышка ирешә. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин фәрманы белән Иван Дадосовка Россия герое исеме бирелә. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Һәр төрле көрәшнең барлыкка килүе борынгы заманнарга барып тоташа. Ул заманнарда кешеләр үзләрен коралсыз якларга тырышкан. Шуңа күрә дошманнарны куллары һәм аяклары белән генә җиңәргә ярдәм итә торган күнекмәләрне даими рәвештә үстергәннәр. Башка сугыш стильләрен берләштергән үз-үзеңне саклау тэквондо була. Тэквондо спорт кына түгел, ә рухи күнегүләр һәм коралсыз үз-үзеңне саклау техникасы. Балалар спортны яратсын, илебезгә кирәкле шәхесләр булып үссеннәр. Егерме 4 июльдән 31-на кадәр тэквондо спорт төре буенча Россия спорт җыелма командасының иң яхшы спортчылары чемпион исеме өчен көрәште. Ярышта 18 яшьтән ир-атлар һәм хатын-кызлар, 15-17 яшьлек юниорлар, шулай ук 12-14 яшь һәм 10-11 яшьтәге егетләр һәм кызлар үз осталыкларын күрсәтте. Безгә килдер бөтен илдән, бөтен Россиядән иң көчле спортсменнар. 160 спортсмен безнең катнаша чемпионат первенства мира. 27-се башлана 21 көн була чемпионат мира и первенства мира Кыргызстанда, Бишкек шәһәрендә. Байрам әйтәсем килә Татарстан.
Республикасынан бұл 208 кіші арасында, спортсмен арасында 14 спортсмен қатнаша. Шуларның тағы 3 спортсмен ойрасым келе адаптив спорт бойынша қатнашақлар. Біздің спорт түркімінде бұл адаптив спорт официалы рәуіште өткерілі. Ертеңгі 8-де жүгіреміз, сағат 9-да завтракаем. Онда екінші тренировка. Ondan sonra обед ашаймыз, обедтен соң дүтте үшінші тренировка. Далее ужин, кеш белән жол итәбез. Спортсменнар дөнья чемпионатына әзер, без аларга уңышлар теләп калабыз. Балаларның да, артистларның да көптәнге хыялы тормышка ашты. Оренбург Татар драма театры каршында Сәйер балалар студиясы эшли башлады. Студия Татарстан Республикасы гранты ярдәме белән ачылды. 5 ай эчендә алар Абдулла Алишның «Койрыклар» әкиятен сәхнәләштергән остазлары, театр артистлары. Профессионал артистлар белән эшләү нинди нәтиҗә биргән? Билгеле төп нәтиҗә ул премьера. Сүзне Оренбургта булган хәбәрчеләребезгә тапшырабыз. Кайчандыр барлык хайваннар да кыйрыксыз яшәгән, һәм бер көнне хайваннар аларны алырга булганнар. Абдулла Алишның иң танылган әкияте ялкауланмаска һәм җаваплы булырга өйрәтүче тирән мәгънәле әсәр. Моңа Сәйер балалар театр студиясына йөрүче яшь актерлар да өйрәнә. Миңа Сәйер студиясына йөрергә бик охшады. Мин монда күп белемнәр алдым, яңа дуслар таптым. Укытучыларыбыз бик яхшы. Алда көндә үзебезнең театрыбызга, шушы проектка зур уңышлар телим. Күп еллар яшәсен бу проект, аның турында белсеннәр. Студия ярты ел элек Татарстан Республикасы гранты ярдәме белән ачылды һәм үз эшен башлады. Бу яңалыкны күптән көткәннәр иде. Біздің театрда шундай балалар студиясы болсын деп біз көптен хыялланып йөридек. Біздің театрга да бик әйбәт нәрсә каяктан менә шул балалардан бөтенесе булмас билгеле әйбәт. Но араларыннан берничәсе генә дә театрда эшлибез, театрда артист буласыбыз килә дип шулай укып, безнең театрга килсәләр, безгә бик әйбәт булыр иде. Дәресләр 8-14 яшьлек балалар белән актерлык осталыгы нигезләре, татар телен өйрәнү, татар биюләрен өйрәтү буенча үткәрелә. Актерлык осталыгына өйрәтү белән 2 артист шөгыльләнде. Менә шулай арып киләләр дә, сәхнәгә чыккач, менә шулай уже көлешеп, елмаеп, шулай репетициялар үткәрдек бергә балалар белән. Премьера тулы зал җыйды, кайберләренә урында табылмады. Шуңа күрә оештыручылар бу спектакльне оренбурларга 2нче тапкыр күрсәтергә карар итәләр. Ә кечкенә актерлар зур сәхнәгә чыгуга бик шат иде. Миңа бик ошады уйнарга. Татар теле дәресе буенча мин укучыларым белән бик тә канәгать. Сентябрь аенда менә бу проектны тәмамлыйбыз да, безнең театраль студия эшен дәвам итә. Әле без менә уйладык, балаларны 6 яшьтән 17 яшькә кадәр 2 группа ясыйбыз. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Дәүләт театры каршындагы балалар өчен мондый студия зур сәхнәгә чыгу мөмкинлеге белән безнең төбәктә бердән-бер. Тормыш ул серле бер мөгъҗиза. Чаба поезд чаба, димәк мин әле сөям. Аны күргәч иң беренче уйга шул җырлар килде. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов бүген манзарада кунакта. Хәерле көн, Айдар абый, исәнсез. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм тамашачылар, мөхтәрәм манзара тапшыруын алып баручылар. Ва алейкум ассалам дип истәп куйык. Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе тиздән үзенең яңа сезонын ачып җибәрә. Тамашачыны нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр көтә? Менә Илдар, иң башта мин шушы Тукай сүзеннән, Тукай исеменнән, аның әһәңеннән башлап җибәрәм, чөнки Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе дигәч, безнең кыйблабыз инде күренеп тора. Беренчедән, бу 87нче сезон. Икенчедән, безнең кыйблабыз ул профессионал югарылыктагы классик музыканы, ул
dünya күләм музыка, ул рус классикасы, ул татар классик сәнгатен киң тамашачыга тәкъдим итү. Менә шушы юнәлештә армый талмыйбыз, эшлибез һәм әлбәттә инде быелгы сезонга да бик җентекләп, бик теләп, беренчедән һәр бер эшнең нәтиҗәсе булсын өчен аны теләп башкарырга кирәк. Мин аны нишен әйтәм, менә узган сезонда гына карасагыз да безнең Татар дәүләт филармониясының концертларын, аның тамаша залына 70 меңнән артык тамашачы килгән. Әле бу филармония концертлары, әле бу менә шушы безнең филармониябезнең концерт залында үткән тамашалар гына. Уйлап карасаң, безнең никадәр әле чит төбәкләрдә чыккан чыгышларыбыз, безнең чит илләрдә булган чыгышларыбыз, безнең чит милләт вәкилләре алдында алар шулай ук бер 50 меңгә, 70 меңгә якындыр. Мин моны юктан гына әйтмим. Менә без әле яңа гына булдык Сабанты Кемеровода, Кузбасста. Анда гына безне 5 меңнән артык тамашачы карады. Шулай biz булдык, быел булдык сәяхәтләрбез чит илләргә булды. Бу узган безнең небе юлыбыз. Әмма алдагы юлыбыз тагы да матуррак. Мин инде шусын әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, беренчедән филармония 4 коллектив эшли. Бу рус уен кораллары оркестры Анатолий Иванович Шутиков җитәкләгән. Бу джаз оркестр Васильев Сергей җитәкләгән. Бу шулай ук Владимир Васильев җитәкләгән әдәби музыкаль лекторий һәм инде менә мин үзем әйдәп алып баручы, җитәкләп алып баручы, җитәкләп алып кайтучы фольклор музыка дәүләт ансамблен әйтеп үтәсем килә. Һәм шушы 4 коллектив алар бер бөтен булып филармония исеменнән тамаша кылалар. Менә әйтәсем килә, беренче тамашабыз инде быел сезонны 21 сентябрьдә безнең Анатолий Иванович Шутиков җитәкчелегендә оркестр белән без ачып җибәрәбез үзебезнең концерт сезоныбыз. Әмма дә ләкин тагын бик матур безнең әйбербез, безнең абонемент концертлар дигән төшенчәбез бар. Бу ярминкә булачак башта. Бу менә гомумән бөтен безнең Татарстаныбызда, республикабызда бу бердән-бер филармония менә шушында юнәлештә эшләп алып бара торган. Бүгенге сезонда быелгы сезонда безнең каралган 20ләп абонемент. Бу 20ләп абонемент үзенең кысаларына әйтик бер күпме дип әйтим, 100гә якын концертны топлаган клашлый. Монда бик дөнья күләм күренгән артистлар. Монда безнең Татарстаныбызда тәрбияләнеп инде чит театрларда, чит филармониялар эшләүче. Мәсәлән, мин мисал итеп китерә алам. Менә монда безнең абонементыбыз бар. Бу Анатолий Иванович Шутиков җитәкчелегендәге оркестр белән булачак. Монда без күрәбез Яромир Низаметдиновны, без монда күрәбез Наталья Павловна, без монда Алексей Тихомировны күрәбез. Булар гына түгел, инде джаз оркестрга кирәк килгәндә, монда инде бөтен дөнья күләмендәге Даниил Крамер һәм башка шушы джаз өлкәсендә эшләүче артистларыбыз. Һәр бер концертыбыз аншлаг белән үтә. Ул джаз оркестр чыгыш ясыймы, Анатолий Ивановичның чыгыш ясыймы, фольклор ансамбле турында инде мин әйтеп тә тормыйм. Васильевның лектории. Менә бу нәрсәне күрсәтә, бу тамашачының безнең залыбызга бик таләп йөрүендә. Айдар абый, менә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле турында әйтеп тә тормыйм дидегез дә, әйтеп үтегез әле алайда. Яңа сезонда бу коллектив нәрсә белән сөендерәчәк? Менә минем иң сөенгәнем, иң сөенеп башкарылып торган хәрәкәтем бу ансамбле, бу мәктәп балалары алдындагы концерт. Без аны жырлы-мыглы шигърият дип атадык. Ул безнең инде 5-6 ел бара. Бу нәрсә өчен мин моны сөенәм, чөнки баланың күңеленә үзебезнең менә шушы милли ырлыгыбызны салып калабыз икән. Ул инде аны гомер буена мин моны үземнән дә чыгып әйтәм. Үзем белә, бүген менә еллар, ничә еллар буенча инде үземнең халкыбызга хезмәт иткән сәнгатьпәрвәрләргә дә карап әйтәм, һәр вакыт сорашасың, кайдан килеп кирде сиңа, кайчан соң балалыктан. Мәктәп елларыннан. Менә шушыны мин бик рәхмәтле мәгариф министрлыгына, мин бик рәхмәтле менә Марат Готов җитәкләгән шушы татар телен саклау, аны үстерү юнәлешендә комиссияга, чөнки алар безгә бик шундый матур юлламалар бирделәр. Без бик күп мәктәпләрдә балалар алдында чыгыш ясадык. Бусы бер, моны дәвам итәбез. Айдар абый, 4 коллектив дидегез. Димәк, менә килергә теләүчеләр күп. Шулай бит.
Сез менә шәкертләр күп булу белән горурланып әйтә аласызмы? Шәкертләр, яңа кешеләрнең килүе бу инде безнең бик зур бер проблема. Чөнки димәк проблема бар. Алар киләләр, мәсәлән, мин үземнең төркемгә карап киткәндә, аларның әзерлекләре бераз аксый. Чөнки мин аны гел әйтәм, фольклор ансамбленә килер өчен монда бит әле җырчы гына булырга кирәкми. Монда ул бию хәрәкәтләре белән дә камил рәвештә булырга тиеш. Аның шулай әзер артист булыр. Артист, төрле музыка уенкырларында мәгәен мен Анатолий Иванович белән дә сөйләшкәнем бар. Аңа да менә инструменталистлар килә, алар бик безнең заманга караганда бик күп кайтышлырак. Менә мин моны әйтәсем, бу юнәлештә безгә җиңсезләнеп эшләргә кирәк, бу өлкәне безгә күтәрелергә кирәк. Джаз оркестрга без күбрәк киләләр инде бөтен дөнья күләмендәге танылган гастрольлерлар, әлбәттә, аларның инде дәрәҗәсе турында, аларның нинди булулар турында гәрдә фикер итәсез килә икән, мин тамашачыларны бары тик менә шушы Габдулла Тукай исемле йөрткән Татар дәүләт филармониясенең концертлар залына безнең концертларыбызга чакырабыз. Һәр вакытта да сез бик зур канәгатьлек белән, чөнки анда шушындай не атмосфера филармониядә. Ул сәнгати атмосфера. Рәхмәт итегез. Безнең студиябызга килеп, бәйнә барысында сөйләгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Фируза, чакыруыгызга рәхмәт, әмма бәйнә сөйләр өчен миңа мәгәен 1 сәгать вакыт кирәк булыр, әмма дә ләкин бүген бу инде менә тамашачыларны шулай таныштыру йөзеннән булсын. Күзәтү рәвешендә. Алга таба очрашырга насыйп булсын, уңышлар һәр. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. сезгә. Спектакльләр карарга яратасызмы? Спектакльләрне мин күбрәк үзем куярга яратам. Мин тормышны башладым бит әсәре бер мөҗиза. Гомумән тормыш ул үзе бер спектакль кебек. Мин бакчаңа чыгам, мен анда спектакль караган шикелле менә шу манзараны карыйм. Менә манзарага килдем. Бүген сезгә кызыгып карап утырам. Мәйтәм, нидә матур алып баручылар, тамашачылар белән булар бер рәхәтләнеп аралаша ала һәм мин үземдә бик шат. Менә безнең бу очрашуыбыз үзе бер спектакль. Амин, шулай. Рәхмәт Айдар абый. Тарихи спектакльләр уен көлке түгел, аларны уйлап бирелеп, кирип китеп карарга кирәк. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт һәм комедия театрында премьера узды. Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр спектакле куелды. Җилкәнсезләр татар драматургиясе классигы, татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринның иң мәшһүр пьесасы. Әлеге әсәр 1926 елда язылган. Спектакльне безнең хезмәттәшләребез карап өлгерде. Театр сезоны ачылуга ук сезгә дә карарга киңәш итәбез. Кәрим Тинчурин театры сезон ахырында атаклы драматургның Җилкәнсезләр интерактив спектаклен тәкъдим итте. Кәрим Тинчурин Җилкәнсезләр пьесасын 1926 елда яза һәм үзе үк беренче тапкыр аны сәхнәләштерә. Театрның режиссеры Туфан Имамеддинов әлеге әсәрне бик үзенчәлекле юллар белән куйган. Актерлар белән тамашачы арасында элемтә бик тыгыз. Барлык күренешләр түгәрәк дивар эчендә бара. Хуҗа түгел, асрау дисәң асрау түгел. Әллә нәрсә инде шунда. Кардәш дигән булалар, анысын да сизмим. Адым сайын кырын карап, чәнчкеле сүзләр. Монда кычкырырга кирәкми, чөнки минем партнерым монда якында гына утыра. Теге 21-22 рәткә җиткерәсе юк тавышны. Хисләрне теге купайтасы юк. Бары тик нинди бар, шунысын гына чыгарасы. Артистлар һәм тамашачылар ил язмышын, милләт язмышын, шул хисләрне бер арбада барганда барысында бергә чишү, менә шусы белән кызыклы бу тамаша. Бүгенге хәзерге спектаклебездә безнең бик актуаль килеп чыкты. Әлбәттә без аны ул инде үзенең жанрында Тинчурин аны үзе трагикомедия дип язган. 100 ел сайын вакыйгалар кабатлана, шулай килеп чыкты менә тагын 100 ел. Һәм вакыйгалар тагын әллә ничек кабатланган сыман шикелле бугай тоела. Рәхмәт. Кайтканыгызны ишеткәч тә килергә булдым. Рәхмәт. Чемоданнар белән әллә бер яры китәсезме? Юк, бер ярыда китергә җыенмыйм. Булсын. Яңа фатирга күчәм. Әлеге премьера үткәннәр хатирәсендә, бүгенге көн чагылышында ул мөхите, куелышы, күтәрелгән темалары белән тамашачы игътибарын җәлеп итә. Ә без театрга яңадан яңа премьералар һәм уңышлы чыгышлар теләп калабыз.
Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Әгәр дә халкыбызның гасырлар буе тупланып килгән рухи байлыгын аңларга, үзләштерергә телибез икән, иң беренче туган телебезне үзләштерергә тиешбез. Күңел байлыгы җанга телебез аша туплана. Үз телебезне белмәсәк, аның мәдәниятен, аның рухи байлыгын үзләштерә алмыйбыз. Казанда татар телен өйрәнү һәм татар мәдәниятен үстерүгә багышланган үз телен бәйгесе булып узды. Милләттәшләребезнең тормышында башка яңалыклар хакында хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Казакъстанның баш каласы 10 меңгә якын милләттәшләребез яшәгән Астана шәһәрендә дә Сабан туе гөрләп узган. Төрле мәйданнарда халкыбызның борынгы бәйрәм рухы сизелеп торды, ди Сабан туйга килгән кунаклар. Милләттәшләребез татлы ризыклар белән сыйланганнар, төрле кызыклы уеннарда катнашканнар. Теманы Әдилә Төхбатова дәвам итәр. Болгар бабаларым Сабан туен изге мирас итеп калдырган. Сабан туе татарныкы диеп, тарих битләренә яздырган. Бүген без Алматы шәһәреннән Астана шәһәренә килдек. Сабан туй бәйрәмен үткәрергә. Сабан туй бик ошады миңа, бик матур үтте. Баршабызга да, барыбызга да дин саулык телим, иминлек телим, гаиләбездә тынычлык булсын, бәхетле булсын. Сабан туй гасырлар буенча нинди генә вакыйгалар булмасын, бик зур, бик тансык, бик шатлыклы, күңелләрне рәхәтләндерә торган милли туй булып, бүгенгә кадәр үзенең әһәмиятен югалтмаган мәдәни байлык. Бу бәйрәм концерты, халык уеннары һәм ярышлары гына түгел, ә яңа танышу, гаилә кору мөмкинлеге дә. Безнең халкы өчен ул бигрәк матур, мөһим бәйрәм. Без бүген егетләрне, кызларны таныштырабыз, анкеталарны тоттырабыз. Чөнки безнең татар һәйләрне үстерү кирәк. Тыныкланмас җете бизәкләре. Ул халкымның күңел өлкәсе. Сабан туенда һәркем халык иҗаты күргәзмәсе белән таныша, шулай ук милли ризыклар белән сыйлана ала. Сабан туйга бүген нәрсә алып килдегез? Бүген бездә Сабан туйда әлбәттә үзебезнең шәкшәгебез, монда төрле матур шәкшәкләр, кош теле, әлбәттә инде безнең татарларыбыз тукмаш сырый инде, өйдә аш пешергәндә урама бар. Инде бүген бездә Сабан туйда иң матуры, иң гүзәле әлбәттә бу мәтрүшкә. Бүгенге Сабан туйга Казакъстан башкаласына кунаклар илнең ярак һәм якын төбәкләреннән килгәннәр. Мәсәлән, Марат Ибраһимов Акмала өлкәсенең Тастак станциясында 30 елдан артык вагончы булып эшли һәм Астанага Татарстаннан кунаклар килүе турында белгәч, гаиләсе белән бергә башкалага бәйрәмгә килергә ашыккан. Кызым менә әйтте, дусларым әйтте, Сабан туй булады 24 июньдә. Килегез, бергә булыйк. Менә инде килдек. Минем туганнарым белән илдән килгәннәр шулай артистларны күреп, исәнләшеп, дуслашып, биләп, уйнап, көлеп, шулай шак-шак ашап, менә шулай күршеп килдек, уенга, туйга килдек. Чыннан да Сабан туй дуслар һәм танышлар өчен иң яхшы очрашу урыны. Шулай ук халкыбызның мәдәниятенә тирәнрәк чуму мөмкинлеге бирә ул. Астанада якшәмбе мәктәбе эшли, алар балаларны татар теленә өйрәтәләр, үзләренең телләрен онытмаска тырышалар. Мин аларга ярдәм булган китапларымны бүләк итәм аларга. Казакъстанда яшәсәк тә телне онытырга ярамый. Biz үз телебезне белергә тиешбез. Тел зур байлык безнең. Бәйрәмнең һәр кунагы өчен Сабан туй ул тарихи ватаннарына якынрак булу мөмкинлеге дә. Ә кемдер өчен бу бәйрәм балачак вакытларының җылы хатирәләре белән бәйле. Казакъстанда Сабан туйда беренче мәртәбә булдыгызмы? Әйе, бүген беренче тапкыр Сабан туйга килдек. Искиткеч биюләр, җырлар, җырлаучылар бик ошый. Мин Башкортстанның Нефтекамск каласыннан дустыма кунакка килдем. 46 ел монда Астанада тора уже. Менә кунакка гына килгәнем, Сабан туйга тап булдым. Көннәр болытлы булуга карамастан бик күңелле, шундый ямьле, прямо олы жанлы кешеләр килгәннәр инде. Менә җырлап биеп кенә торалар, шул кадәр ямьле булды, прямо күңелгә хош. Исәнмесез? Хәзер бездә Сабан туйы булып жатыр. Сабан туйы мага каттынады. Барыктарыңызны Сабан туйга чакырамын. Сабан туйымен барлыгын куттуктаймын.
Тарихы бик тирәннәргә, әллә ничә мең елларга җиткән халык бәйрәме Сабантуй 21 гасырда да татар милләтен таныту, аның рухи бердәмлеген, мәдәниятен, телен саклау чарасы символы буларак яшәвен дәвам итә. Быелгы Сабантуйда якты, онытылмас тантана булып, барыбызга да милләтебезнең матур традицияләрен, динен, гореф-гадәтләрен саклап калыр өчен яңа дәрт бирер дип ышанабыз. Новосибирск өлкәсенең Тойга районында урнашкан Акбалык авылы мәктәбе авылның барлык халкын җыючы, мәдәниятне формалаштыручы урын булып тора. 2019 елда мәктәп коллективы мәктәп берләштерү үзәге проектын тормышка ашырырга зур грант уткан. Балалар Сабантуе туристик белем бирү маршрутының соңгы чарасы булган. Сөз Елена Софиуллинага. Это вот делают орехи. Сначала вот сюда насыпают шишки. Менә монда күркәләрне салабыз, копчык кидерәбез, күркәләрне әйләндерә башлыйбыз. Копчыкны алып барлык булганны илеккә салабыз. Шикләүкләр аска төшә, ә калган зур кисәкләре илектә кала. Ак балыклылар танылган хуҗалыкны алга алып бара белә торган осталар. Алар бабалары калдырган зур байлыкны кадерләп, дөрес кулланып яши. Бу беренче чиратта биредә туризмның чәчәк атуында чагыла. Күрсәтәбез без аларга, ничек чыкырга, ничек бәйләргә, сетне ничек бәйләргә, ничек камчы үрергә. Мәктәп хезмәткәрләре традицион һөнәрләрне саклауга үз өлешләрен кертә. Авылда кәсепләрне саклап калган осталар да бар. Шулар ярдәменә таяналар. Сабантуй барышында нәкъ менә алар үз осталыкларын һәм тәҗрибәләрен яшьләргә тапшыруны максат иткән. У безнең инде ни булышты? Бренд бездә генә калды инде ул. Нәрсәкәндә ул менә бер кайралып куйган, аны бер кашында кайрамыйсың, аны үзе ул. Интерактивный площадкалар нинди безнең авылда калды эшмәкәрләр. Менә кәмә чыкты торган бер ремесло. Безнең малайлар, егетләр Ауди без инде без сетлар ишәләр, потом комчы ишәләр. Бу елны кышын малайлар безнең иртә башладылар атларда туристларны. Шуңа күрә безнең монда бер пычмакта бар. Збруйлар, хамутлар, дугалар. И бу елны уже безнең малайлар дугаларны, чаналарны үзләре бигә башладылар. Сыйлаусыз бәйрәм була алмый. Ата-аналар һәм кунаклар балаларны шатландырып, үзләренең аш-су үрнәкләрен алып килде. Я сегодня отвечаю за накрытие столов. Миңа аш-су вазифасын йөкләделәр. Өстәлләрне милли ашларыбыз белән бизибез. Алдан хатын-кызлар белән кем нәрсә пешереп киләчәге турында сөйләшеп куйдык. Ризыкларыбыз кабатланмасын дидек. Игелекле кешеләр ярдәменә таянганнар милли бәйрәмне оештырганда. Акбалыклылар да хәйриячегә рәхмәтле. Монда инде ясага, ну, значит, бар белән сәкәбәдә. А минем бит братым монда Вильюр Мавлютов эшли. Ае, тарарны братым. Аның белән киңәшләштек. Ул миңа әйтә, булышырсыңмы ясарга? Мен проблем я карты юк, Вильюр. Айда ясыйк. Баллар Сабантуе озак вакыт малай кызлар хәтерендә сакланып калсын өчен Мөбарәк Рабинзон улы Мәүлүтов аларны бер казан пылау белән сыйлады. Көрәштә җиңүчеләргә ул каләмнәр алып килгән. Көрәш бит ул көч ярышы гына түгел, ә акыл сынавы да. Безгә балалар килделәр күрше авыллардан, село Юны, Новотроицк, Колванский, ребятишки нашего районного центра, село Скала и даже из города Новосибирск лицей «Интеграл» у нас в гостях. Самое главное, монда балалар гайбет. Балалар сиенәләр, сиенеп, униялар, шатланалар, үзегез күрәсез. Рус балалар да, татар балалары да бергәләшеп, бер-берсен аермыйча бергә уйнап йөриләр. 16 ел үстем монда, туган авылымдан. Бу ел 4 елмы, 5 ел булмады Сабантуй. И быел Аллага шөкер Сабантуй булды. Токмаш кисүче кызлар арасында без бер малайны да күрдек. Аның җанатарлары хатын-кызлар. Я люблю резать лапшу, потому что у меня мама повар. И я учусь во 2 классе. Себернең Тайга төбәгендә яшәүче балалар зур байлык ияләре. Алар хуҗалык алып барырга да күнеккән. Мөстәкыйль рәвештә һәр төрле авырлыкларны җиңеп чыгалар. Ә алар бу юнәлештә аларның иң яхшы ярдәмчеләре. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Biz sizni her daim avullarının көрінікli kişileri bilen tanıştırığa tırşabız. Bugün ise gelesi video yazmamızdan geroyları Nurlat rayonu Fama avulunda yaşayışı Erinat abi hem Lütsiye apa bulur. Onların matur amellerin varlık kişiler içinde örnek edip koyardık.
Уморташы бақшашыларға нешік сықланмайсың? Бал қыртларынан қорқу түгіл, оларны яратқан кішілерге сықланудан қала нендей қиыс болсын. Хош сәфәріне барырға насип болған бұл матур ғаилә турында видео язма қарап өтек. Ринат белән Люция сыйныфташлар. Нурлат районы Фыма авылы мәктәбендә бергә укып, бергә уйнап үсәләр дә, гаилә корып җибәрәләр. 8 классны бетергәчтән мин кетергә бардым колхозга. Люция инде дояркага барды. Шунда дояркада кетүче малай белән танышып киттек инде. Уйладым инде нидән укыгандык шулай дип башка укыгандык чамалап куйган инде. Мин бирә килсең ул. Бик бит шундай диктормый торган кеше. Бик чая инде беркемне признавать итмей, башы өстә. Ринат абый нинди иде? Ул иң әйбәт сыйфатлары сабыр. Сабырлыгы белән мин бик кызу, бик җилбәзәк, хулиган. Ул мине сабырлыгы белән яулап алды. Укырга кердек, бергә укыдык бит инде. Анда ук та сабыр иде ул. Әйбәт булды инде анда ук та. Укыганда гел күчертә иде мин аны. Менә шулай мин аны кайсан белеп алдым, минутында әйтә алмыйм, потому что без гел бергә туып, үзебезне белгәннән бирле. Матур гаиләне тагын да ямьләндереп бер артлы шибәр кызлары дөньяга васыла. Аллаһ Тәгалә никах бирде, әлхәмдүлилләх. Шундый авыр эпизодларны узгашыннан да безгә беребез түзеп калдырлык Аллаһ Тәгалә сабырлык бирде. Беребез имгәтмичә, беребез санап, сыйфатлап, быел 55 ел тулды. Шушы гомердә 4 кыз бала, тула берничә айдан. 4 кыз бала үстердек, 8 анагыбыз бар, 2 правнук бар, тагын берсе күренә иншалла. Кызлар үстерегә Әле мин 10 кыз үстерәм. Бер авырлыгы да юк кызлар үстерегә. Кызларымны яратам. Кызларымның балаларын яратам. Шуңа дәни аларның балаларын да яратам. Бетерсен яратабыз. Шуңа яратам. Алар тәртипсез булмадылар. Sıramağın girip sıramaya girmediler. Nillerinde, kızlarımның irlerinde üzümün balalar deyip sanayım. Kıdağılarım bütünüsünden de heybet buldular. Mine 4 kıdağıyım var. Bekirkeyin birse vafat buldu indi. Kıdağı da vafat buldu. Dağın bir kıdağımız vafat buldu. Buna biz 3 kıdağı, 3 bir tuğan şekilde yaşayız. Allah'a şükür. Нинди бәхет бит ул әтияни, әби бабай булулары ди Мөхәммәтшиннар гаиләсе. Менә бүген дә эй тутырып балалары кайтты. Тормышта булган авырлыкларны бергә җиңеп, матур картлыкка җитүләренә Ринат абый белән Люция ханым бик бәхетле. Без әби белән бабайларга еш кайтабыз, бик сагынып кайтабыз аларны. Алар безне бик матур каршы алалар. Бабай безгә үзенең марталарын күрсәтә, без авылны күрсәтә. Кунакларга йөрибез, матур апаларга. Безгә монда бик ошый, без аларны бик яратабыз. Иман белән яшьләр картлар хаҗга да барып кайтты насип була үзләренә. Балаларын эш белән үстергәннәр. Һәр кайсы да матур тату яши. Менә иң бәхетле кешенең кыз туганнары була. Менә мин шулай дип уйлыйм. Без апа белән янәшәбез, безнең яшь арасы 1 яшь кенә. Мин белгәндә әниләр һәр вакытта эштәйдиләр безнең. Biz apa белән икәүгенә дә колай иде инде шулай. Безнең распорядок дөнья бар иде, язып белгән иде, режим дөнья, иртә белән торырга, фәлән нәрсә эшләргә. Һәр атна ахырында әти безнең режим дөньяны тикшереп, безнең дневнигы бар, шул дневникка билге куя иде. Бу атнада 4-лек эшләдең, 5-лек эшләдең. Шушы җирләрне җыя иде, аннан соң менә бит инде бәйрәмнәр була, мәсәлән, ярмаркалар бит инде, Сабантуй бәйрәмнәре, бик көтеп алган бәйрәмнәр без үскәндә. Шушы бәйрәмнәр, шушы билгеләргә карап акча бирә иде инде аннарысын. Менә шулай иттереп, безне алар теге кичкенәдән үк тормышка яраклы ясап үстерделәр дип уйлыйм инде. Ринат абый кызларының яраткан әтиләре, Люция апа, газиз әниләре. Кияүләре дә әби бабайны бик хөрмәт итә. Татулыкка, бердәмлеккә ни җитә. Алда да үзләренә тигез картлык насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Илдар абый, сез белә идегезме, бер генә кагаз битендә урталай 7дән артык бикләп булмый. Тикшеріп қарайсы болар бек қызық. Менің оң һәм сол қолым қағаз бейтін 7-ге бүклеген арада Шәукәт Ғалиевтің оң қол білән сол қол шиғырын тыңлап ұзайғалы.
Көчтә тота, уң кул. Пышкыда тарта, уң кул. Яшьтән эшкә көйләнгән, өлгерлеккә өйрәнгән. Ни тотса да булдыра. Кайчак эшли, ул гына. Тик кенә тора сул кул. Бик оста түгел шул ул. Азмас кузгалган ите, арый да читкә китә. Белми калган күп эшне, тота алмыйчы көчне. Сугам дисә кодакка, эләктерә бармакка. Калем тутса, әкәмәт, йөри гүя, мүкәләп. Уң кул эшли тырышып, сул кул йөри булышып. Кайсы ничек эшләгәнне кешеләр онытмыйлар. Соңыннан уң кулны кысып, рәхмәт әйтеп котлыйлар. Сызым да сыза уң кул, шигырь дә яза уң кул. Үзең ни дисең, уң кул? Сау булсын, дустым, сул кул. Без бергә чакта көчле, башкарабыз бар эшне. Илдар абый, сезнең кебек йылдызлар савыт-саба юып тормыйдыр инде? Зөлфәт Маликовтан хатыны сораган Фирая апа, шагыйрь башым белән чашкы юып бирдең мени. Башым белән юмадым, кул белән генә юдым дип әйткән. Ой, мен савыт-саба юу мине тынычландыра. Мин сезнең урында булсам, киленгә генә юдырыр идем. Савыт-саба юа торган машина турында диюм. Тимер килен. Әйе. Сүзне хезмәттәшебез Миләүшә Ризвановага тапшырыйк. Аның безгә кызыклы мәгълүматы бар. Сезнең идә савыт-саба юа торган машина бармы? Күпләрегез мөгаен әйе дип җавап биргәндер. Ә сезнең шундый рәхәт бу әйберне кайсы акыллысы уйлап чыгарды икән? Минеңа һәйкәл куяр идем дип уйлаганыгыз юкмы? Кем уйлап тапкан дип беләсез? Әлбәттә, хатын-кыз. Саулармысыз барлык телевизор караучылар? Бүгенге чыгарылышыбызны мөгаен хатын-кызлар аеруча яратыр. Ни өчен дисезме? Алдагы мизгелләрдә белерсез. Бүгенге темабызның төп геройы Джозефина Кокрейн. Нәкъ менә ул савыт-саба юа торган машинаны уйлап тапкан. Джозефина 1839 елны Американың Огайо штатында дөньяга килә. Яшы җиткәч, Джозефина Уильям Кокрейн дигән кешегә кияүгә чыга. 1870 елда гаилә зур гына йортка күчә. Яңа йортта аларга еш кына кунаклар да кабул итәргә туры килгән. Әмма үй җыештырырга, кер юырга, бигрәк тә савыт-саба юырга Джозефина бер дә яратмаган. Нишләргә? Шул чак Джозефина да үз-үзенә хуҗалыкта бер ярдәмче булдырырга тели. Әгәр берәү дә савыт-саба юа торган агрегат уйлап чыгарга җыенмый икән, мин моны үзем эшләячәкмен диде, савыт-саба юа торган машинаның сызымын сыза башлый. Һәм әлеге сызымны Джордж Баттерс исемле инженер-механика күрсәтә. Иң беренче савыт-саба юа торган машинаны алар сарайда җыялар һәм Джозефинаның кухнясында сынап карыйлар. Һәм әлеге конструкция эшли! 1886 елда Джозефина Кокрейн үз компаниясын булдыра һәм савыт-саба юа торган машиналарның беренче партиясын чыгару буенча контракт төзи. Иң беренче 2 машинаны Чикагоның 2 отеле сатып ала. Алга таба да савыт-саба юа торган машиналарны кунакханәләр һәм кафе, рестораннар ала. 1893 елда Чикагода узган бөтен дөнья күргәзмәсе вакытында аның 9 машинасы көне-төне берничә көн эшләп тора. Күргәзмәдә катнашучылар ашаганнан соң алар артыннан савыт-сабаны юа. Шушы презентация аны бөтен дөньяга таныта. Шулай, хөрмәтле тамашачылар, безнең дөньяда мөмкинлекләр бик күп. Теләк кенә булсын, ялкаулык кына кумаучауламасын дигән теләктә мин сезнең белән сау булашам. Ә менә кир юу машинасын кем уйлап тапкан икән? Бәлки киләсе видеозмада без бу сорауга җавап табарбыз. Алабугадагы бер уникаль музей кир юу йортына юл алык. Беренче кир юу машинасы үтүк, сабын барлыкка килү, агач тырбалар, беренче су счетчиклары турында биредә белергә була. Баксаң, элекке заманда суны счетчиклар чиләкләп исәпләгән. Беренче агач тырбалар музейда әле бүгендә саклана.
Алабуга шәһәре белән танышуыбызны дәвам итәбез. Без бүген Россиядәге бердән-бер кер юу музеенда. Бирдә без 19 гасырда ничек кер юганнар, нинди прачечнийлар, нинди портомониялар булганлыгы хакында һәм аларның эш принцибын беләчәкбез. Әлеге бина 19 гасырның 50 елларында төзелә. Аны җир тигезлегеннән түбән коралар. Шуңа да биредә хәтта җәй көне суык һава саклана. Йортның дивар идәннәре табигый буты ташыннан салынган, әмма түбәсе агачтан. Узган гасырның 90 елларына кадәр прачечный вазифасын башкарган, халыкта аны портомойня дип атаганнар. Портомойня происходит от старинного слова «порт», что значит «одежды» или «нижняя часть одежды». Портомойня атамасы порт сүзеннән барлыкка килгән, ул кием дигәнне аңлата. Бәлки шушы тамырдан килеп чыккан портки сүзендә ишеткәнегез бардыр. Бирегә су тәүлек буе шәһәр фонтанынан агач торбалары шагып торган. 19 гасырда кер юу йортына керү түләүле булган. Галош, табак, чүмечләрне арендага алганнар. Шунда ук кайнар су, сабын сатылган. Женщины стирали в колодах, стирали. Кер юу процессы берничә өлештән торган. Иң элек киемне җылы суда җибетеп алганнар. Топларын бетерү өчен көл силтесен сабын кулланылган. Соңыннан кирне тимер тактада ашкыганнар, аннары менә шундый бәләк ярдәмендә озаклап тукмаганнар. Катырак суккан саен кием тизрәк чистарган. Юып киптерелгән кирне ялып кайтканчы үтекләп алганнар. Моны кер юу йортында да эшләп булган. Тогда в ход шел рубель, прообраз утюга. Кирне менә шул рәвешле уклауга ураганнар, өстенә сырлы бәләкне бастырып, берничә кат әйләндергәннәр. Моны дөрес эшләгән очракта киемдә бөгәрләнгән эзләр калмаска тиеш булган. 19 гасырда кияүгә чыкмаган кызларның осталыгын нәкъ менә шушы эш белән тикшергәннәр дә. Уллары булган хатын-кызлар үзләренә киленнәрне кер юу йортларында күзләгән дип сөйлиләр. 20 гасыр башында портомонияларга кер чайкау өчен генә йөргәннәр. Әлеге йорт узган гасырның 90 елларына кадәр эшләгән. 20 елга якын ташланды хәлдә булган. 2009 елның октябреннән музей функциясен үти. Әлеге музейның йорт иясе дә бар икән. Аны туристлар чисталык рухы дип атаганнар. Һәр эштә дә төгәллек, өйләрендә һәм уйларында тәртип, пөхтәлек булсын өчен зур агач кисмәккә тәнкә атып китәләр икән. Бу гамәл күркәм гадәткә әверелде ди музей хезмәткәрләре. Алабуга каласында 19 гасырда барлыгы шундый 4 бина була. Аларның икесе генә бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Аларның берсе менә шунда биредә урнашкан. Аның ярдәмендә без 19 гасырда кер юу принцибын өйрәнә алабыз. Әгәр дә Алабуга каласына сәяхәт итәргә туры килсә, бу җирне һичшиксез урап узмагыз. Җыр килеп, моңланып үзгәләнгән татар күңелен бию ярдәмендә дә канатландырыйк әле. Бию сәнгатенең эмоциональ ягын гына чагылдырып калмый, ул башкаручыга да, тамашачыга да шатлык китереп, гүзәллекне күрергә өйрәтә, матурлыкка мәхәббәт тәрбияли. Татар халык биюләренә нәфислек, тыйнаклык һәм образлы булу хас. Бу биюләр һәр вакыт халык тарихы, аның гореф-гадәтләре белән бәйле булды. Татарстанның атказанган артисты биюче Айгөл Кыямова киләсе видеоязмабызның герое. Сәхнәдә гөрләтеп бию җанга рәхәт бирә. Тыпырдатып басулары, дәррәү идәнне селкетүләре, нинди осталык, сәләт. Айгөл Кыямова сәнгать өлкәсендә инде кичкенәдән, ә бүген без Айгөлне назлы әни, яраткан хатын, сөекле бала буларак та белербез. Ник дисәгез, без аны әнисе һәм ике татлы җимеше кызлары белән бергә һава сулап йөргәндә очраттык. Гомумән бит инде минем гаилә сәнгать, иҗатка бай гаилә. Шуңа күрә инде мин ерак китмәдем. Яки җырга, яки биюгә, сайларга туры килде инде. Менә бию якынрак, күңелгә якынрак. Шуңа күрә кичкенәдән шулай биеп, әни биюләр куеп, садикта да биеп, мәктәптә биеп, и шулай китте. Яшерен түгел, Айгөл Татарстанның халык артисты, җырчы Әлфис Кыямовның кызы. Гаиләдә дә җылылык тыйып үскән, сәләтләрен үстерүгә дә игътибар зур булган. Килсин, үзеңә кил, яратам, чүләбе. Әлбәттә,
Әти инде ул минем әни миңа биюләр куйган булса, әти инде теге кызым әгәр дә биюне сайлыйсың икән, төпләп уйларга кирәк, образование булырга тиеш дип, менә училищега өндәүче, итүче ул минем әтием булды. Мин аңа шиксез рәхмәтле, чөнки ул база, училище ул менә база инде. Шуңа күрә аннарысын беренче биюләр, сольный биюләр, сольный чыгышларымда әти табып, әти безне таныштырып, менә минем укытучыларым Ләйсән һәм Айрат Хаметовлар, менә алар белән таныштырып калдырып, алар миңа биюләр куеп, әти белән концертларга, беренче гастрольләрем әти белән булды. Үз гаиләсендә ул сәнгать кешесе. Раил белән алар ансамбльдә танышалар. Раил анда 2006 елдан булса, Айгөл 2009 елда килә. Яшьләр бер-берсенә гашыйк була. Узакта үтми, гөрләтеп туй уза. Ансамбльдә тагын бер гаилә туа. Uzaq yürümədik, менә килдем дә, таныштык та, кавыштык та, безне парга бастырдылар да, без шуннан менә парлап бийбез дә, бергә яшибез дә дигәндә гөрлибез, иҗат итәбез. Ике кыз үстерәләр. Улысы 1нче сыйныф тәмамлаган, икенчесе әле апрель аенда гына туган. Хезмәтеңне күреп торсалар, терәк өчен гаиләң, балаларың булса, шул түгелме бәхет? Монда икеле. Шуңа күрә бер яктан сәләтләрен карыйм. Әгәр дә чынлап та менә җаны тәне белән бийсем килә дип менә шундый әйбер күрәм икән, әлбәттә без Раил белән аның ике ягында барабыз, ярдәм итәбез, өйрәтәбез дигәндәй. Әгәр дә сәләте юк икән инде басым ясамыйбыз. Ансы бер як. Икенче яктан инде хатын-кызның күбрәк хатын-кыз бәхете телим мин аларга. Бары бер шын хатын-кыз булып, кияүгә чыгып, ир хатыны, балалар тәрбияләү ул менә иң мөһиме дип уйлыйм. Карьера инде ул менә аннары. Менә булар җитешле булса, карьерага була эшләп. Биюнең дә бит төрлесе була. Кай бер җирдә чынлап та чыктың, шулай хәрәкәтләр наборын эшләдең дә кирип киттең. Бар биюләр әкият кебек башыннан ахырына тиклем ниндидер бер сюжет ашасың, халыкка җиткерәсең. Берәр нинди матур чәчәк ата һәм ул бит кире шиңә, менә биючеләрнең тормышы да шулайдыр дип уйлыйм. Без әкренләп менә шулай итеп үзебездә эшләп, чәчәк атабыз, аннарысын барыбер артка таба атлыйсың һәм җырчылар мәсәлән бит алар 40 яшьтә дә, 50 яшьтә дә, 60 яшьтә дә тавышы саклана икән, алар җырлый алалар. Без инде барыбер я укытучыга, я ниндидер бетән төрле шундыйрак һөнәр направлениелар алабыз инде. Киләчәктә ни буласын белми яши адәм баласы. Тик тормышның матурлыгын күреп, кадрын белгәндә генә яшәүдә җиңел, рәхәт бит. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Азали Прокофьева. Музейыңда синең рухың яши. Авыл мәктәбедә синең исемдә. Халык сөя сине Фатих Кәрим. Дан һәм мактау сиңа илеңдә. Татар исемен йөрткән урамдагы яшь кешеләр әйтте сине белүче, татар шагыйре ул, дошманнардан безнең илне азат итүче. Саратский яшел гармун көмеш кыңгыраулары. Шул көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары әллә нишләтә күңелнән. Бу урамны атлаганда әлеге шигырь юллары искә килә. Чөнки ул Фатих Кәримнеке. Ә без бүген аның исемен йөрткән урамның тарихы белән танышырбыз. Казанның Вахит районында урнашкан әлеге урам татар язучысы, Бөек Ватан сугышында катнашкан саперлар взводы командиры Кенигсбергны штурмлаганда һәлак булган Кызыл Йолдыз һәм Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнгән Фатих Кәрим исемен йөртә. Революцияга кадәр икенче аркылы урам дип йөртелгән. 1920 еллардан аркылы Тукай урамы дип үзгәртелә. Хәзерге исемен 1953 елны ала. Урам кыска гына булса да мәдәни мирас объектларына бай. Татар шагыйрьләре Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары кисешкән җирдә Юнысов мәйданы була. 1913 елда берничә мең кеше нәкъ менә моннан бөек шагыйребез Габдулла Тукайны соңгы юлга озата. Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары киселешендә урнашкан әлеге бер катлы йорт үзенең күршеләреннән Юнысов Апанаевлар һәм Шамил йортыннан гадилеге, җыйнаклыгы белән аерылып тора. Алар өчесе дә якынча бер вакытта салынган һәм өчесе дә Юнысов мәйданында урнашкан.
Бу 5-нче полиция участогының табибы Николай Иванович Беркутовның йорты була. 19-нчы гасыр азагында төзелә. Аның бизәлешендә татар халык һәм профессиональ архитектура үрнәкләре кулланыла. Зәңгәр мәчет татар архитектура сүрнәгенә төзелгән мөһим объект. 1778 елда бу урында агачтан мәчет төзелә. 1815 елда аның урынында таштан салынган мәчет барлыкка килә. Гасыр эчендә ул бик күп үзгәрешләр кичерә. Һәр яңа төзелешне һәм төзекләндерүне татар сәүдәгәрләре үз кулына ала. Фатих Кәрим урамы Шиһабетдин Мәрҗани урамыннан башланып, Исмагыйль Гаспралы урамы белән киселештә тәмамлана. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган балачак җыры бәйгесенең 4-нче сезонында җиңүчеләрне билгеләү тантанасы булып узды. Мәртәбәле жюри нәтиҗәләре буенча 5 җиңүче билгеләнде. Алар арасында Әлфия Хадыева да бар. Аны кайнар сәламлибез. Хәерле көн, Әлфия, исәнмесез? Исәнмесез. Ничегрәк тәэсирләр, ничек катнашасы булдыгыз бу бәйгедә? Катнашу турында сүзләрнең авторы Инҗи Әхмәтҗанова эндәште беренчедән. Безнең аның белән инде иҗат дуслыгыбыз, тандем дип әйтергә була күптәннән. Әле ул бала чагында җырлап йөргәндә, шул җырлар юклыгы сизелде. Шунда Әлфия апайда бергә язык дип, ул шигырьләр язадыр. Шунда бер уртак бер җырны язып карадык та, уңышлы булып чыкты да, шуннан җырлар яза башладык. Хәзер инде менә музыка көллиятен бетереп, инде мәктәптә укыта музыка дәресен. Шунда да инде сизелә менә бу балалар җырларга мохтаҗлыгы. Шуңа күрә Әлфия апа катнашып карыйк әле дип, үземнең ризалыгымны белдердем дә. Шулай инициатор Инҗи булды, автор сүзләре. Шулай көтмәгәндә дип әйтергә була. Кайсы җыр белән җиңү яуладыгыз? Һәм гомумән ул җыр ничек туды соң? Серле урман дигән җыр. Бу җавапны, бу сорауны көткән идем. Шуңа күрә, җавабы да biraz баналь булыр бәлки. Иҗат кешеләрен нәрсә илһамландыра? Әлбәттә, безнең туган як табигаты. Икенчедән инде балалар үзләре. Балалардан да сафрак, ихласлырак кеше юктыр. Эшкерсезләргә, алар шундый, алар өчен иҗат итү үзе рәхәт. Менә шуны сорамакчыйм. Сез бит профессиональ музыка белгече. Сез музыка турында бөтенесен беләсез. Менә балаларга ачкычны ничек табырга? Менә музыкаль дөньяга ничек кирергә? Бала дөньясына. Үземә килгәндә инде минем әни гомер буе балалар бакчасында тәрбияче булып эшләде. Мин инде мәктәптән кайтканда кирип чыгадыр идем. Менә шундый бәләкәчләр белән уйныйдыр идем, шундый яратадыр идем аларны. Икенчедән әнинең дә музыка җитәкчесе булып эшләргә хыялы да бар иде. Ул хыялы миндә ашырылды дип әйтергә була инде. Шуннан да балаларны яратам. Шул сафлылыгы өчендер инде. Алар җырга килгәндә дә, өйрәнгәндә дә, алар ничектер аны яратып башкара. Бүтәнчә мөнәсәбәт инде. Аларга килгәндә, алар барыбер ниндидер коммерция ягынмы, ничектер тагын бүтән яклары бардыр. Балалар юк. Балалар җырны яратса, шул җырда тормыш итәләр кебек. Дөньяны яраткан кебек. Шулай. Бүтәнчәләрдә караш, шуңа күрә алар белән эшләү рәхәт, алар өчен язу да ләззәт бирә миңа үземә шәхсән. Ничек уйлыйсыз, элеккеге менә ниндидер рухи кыйммәтләр алар үзгәрдеме икән? Элеккеге балалар замана балаларыннан аерыламы алар музыкага? Бәлки элек ныграк тартыла торган булганнардыр. Сез хәзер балалар белән күп эшлисез бит. Җыр белән бала туа. Һәм җырның кыйммәте үзгәрмәде дияр идем. Шулай ук безнең җыр ул безнең тормышыбызның юлдашы. Инде бала чактан ук җырлап, бүтән бәйрәмнәргә,
бағышланған жырларына біз енді қартайған күнге қадар жырлап яшейбіз, чөнки ул күңелне дә күтәрә. Менә дәлиле буларак, менә җырлап яшәүнең дәлиле буларак сезнең җыентык без бәхетле диябез һәм менә күңелле шәһәр. Менә бу ике җыентык балалар җырлары, сез бу проектларның авторы һәм җитәкчесе. Рөстәм Сәфәров студиясендә эшләнгән менә текстларда бик матур гына. Демәк, монда инде сезнең балалар өчен эшләвегезнең күптәннән килгәнен һәм саулыгын күрәбез. Бу эшләрнең. Әле бит сез мультфильмнарда эшлисез. Балалар дөньясында әвәрәк килгәч инде җиргә зур катлаулы түгелдер дип ышанырга кирәк. Бу балачак җыры бәйгесенә әйләнеп кайтсак, сез нинди этаплар үттегез, нәрсәләр эшләргә кирәк иде менә шунда җиңү яулар өчен? Бәлки кызыксынучылар булыр? Аны игъланны күзәтеп барырга кирәк беренчедән. Инде беренче 4 ел элек беренче бәйге игълан итергәннән соң шунда инде кызыксынган идем үзен. Ничектер менә нидер этәргәч кирәк булгандыр инде үземә. 4 елда узганнан соң гына дидер кыюсыз адымнар белән генә бары шундый чөнки менә җырларны күптән язганга күрә балалар инде төрле бәйгеләрдә катнашып, вокаль бәйгеләрдә катнашып инде югары бәяләргә лаек булдылар. Менә авторлар бәйгесендә минем беренче тапкыр катнашуым. Хәзер инде кыюрак булсагыз да, мин балачак җырында җиңгән кеше дип, булай итеп күкрәкне киереп, теләсә кайсы чирекне тибеп кирелек буласын да булса. Шулай булсын, мин тагын теләр идем шул авторлар өчен бәйгеләр күбрәк булсын дип. Чөнки менә элек радиода хутсовет дигән әйбер бар иде. Бүгенге көндә, бүгенге заман балаларына килгәндә, алар бик зур информацион киңлектә яшиләр. Ул информациясының бар дөрес түгеллеге, бу бәйгедә узган җырлар, ул чыннан да мәртәбәле жюри тарафыннан сайланып алынган, аларны җырларга була дигән дидер тамга куелган, алар сыйфатлы, сүз ягыннан да, ки ягыннан да сыйфатлы җырлар. Бүтән җырларда интернет киңлегендә балалар тыңлаган, заман балалары тыңлаган җырлар бөтенесе дә сыйфатлы дип әйтмәс идем. Аларның сүзләренә дә игътибар кирәк. Шуңа күрә безнең шундый бәйгеләр күбрәк булган саен, сыйфатлы җырлар да күбрәк булыр дип. Менә бу конкурста ничә җыр тәкъдим ителде икән, сез ул санны беләсезме? Ничә җыр арасында сайлап алдылар? 100-гә якын җыр тәкъдим ителде. Безнең тарафтан да инде белән 3 җыр тәкъдим иткән идек. Шул җыр берсе җиңде. Зур уңыш. Әлбәттә, шулай котлыйбыз сезгә. Бүтән башлаган эшләрегездә уңышлар юлдаш булсын. Дәвамлы булсын җиңүләрегез. Сезнең белән саубуллашабыз. Тормыш казанында кайнап мәшәкатьләр эчендә югалып калмыйча, туган телдә иркенләп сөйләшеп, сайлаган һөнәрегезгә, хыялларыгызга тугры булып яшәү үзе бер бәхет. Барлык изге хыялларыгызның чынга ашуын телибез. Үз бәхетен тапкан кешеләр җир йөзендә бик күп булсын. Изге максатларга ирешеп, канәгатьлек тоеп яшәргә язсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз.